Assalamu alaikum muhterem tыңлаучылар һәм дуслар. Бу Азатлык радиосы хәбәр итә. Инсайдерны цитировать итеп, Россиядә мобиль элемтәсе начарая. Җиһазлар җитмәү сәбәпле мобиль элемтә операторлары кешеләр аз яшәгән урыннардан 4G роутерларын сүтеп алып, аларны зур шәһәрләргә күчерә. Моның турында инсайдер яза дип. Да Швециянең Ericsson, Финляндиянең Nokia һәм Кытайның Huawei şirkәтләре Россиядән китүе безнең мәгълүм. Алар Россия операторларын тәэмин иткән җиһазлары хәзер Россиягә аз китерәләр яки бөтенләй китермиләр. Шуңа күрә операторлар зур шәһәрләрдә генә, кеше күпләп яшәгән җирләрдә генә уйлаган 4G роутерларын куярга. Бик аяныч хәбәр. Белмим, ничек булачак. Бәлки сакланып калалар. Безнең интернетыбыз сакланып калмаса инде, умарда кыртларын тотырбыз. Без рәхмәт тыңлаганыгыз өчен. Мин яңа гына үземнең Telegram каналымны ачып җибәрдем. Рәхим итеп язылыгыз. Галейкум ассалам.